Bugün bizning üçün zor bayram deb başana kilesi qutlov xati. Tabiatning eng motor, oppoq qorga turingan mezgillarining birsinde 2-yanvar kunni Ilish rayonining Yuqori Yarkay avulida yashovchi bizning eng yaratgan, eng qadrli kishimiz, әне bizga turmush iptashimi Shayx Murzina Gulshod Raul qizina 60 yaş tola. Qadrli әне biz, bugungi bayraming borimiz ishinde yoqdi, ilahi, zo'r көтелгән шатлык. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Biz сырхаулап ятканда, күкрәгенә кысып, җан җимешем, балам дип, чын күңеленнән безнең өчен борчуларың әле дә күз алдында. Безне, кызларын, әти-әни кадерләп үстерделәр. Үз алы тормыш юлына бастырдылар. Аларга biz шиксез рәхмәтле. Бүгенге көндә әти-әниебезне хөрмәт итеп, саулык, сәламәтлек теләп, парлы, озын гомер сорыйбыз Аллаһы Тәгаләдән. Сез булмасагыз, кадерле кешеләребез, без ясыз кыш, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Сезнең ярдәмегезне тоеп, акыллы киңәшләрегезгә таянып, олы тормыш сукмакларыннан атлыйбыз. Аллаһның мең рәхмәте яусын сезгә. Озын гомер, тән сихәте, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыгызны телибез. Якыныбыз, якты кояшыбыз, нур сибелә көләш йөзеңнән, җанга рәхәт, бигрәк күңелле шул, назлап дәшкән һәрбер сүзеңнән. Син иң газиз кеше безгә, син яшәү чыганагы, синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы. Өебезнең кояшы син, һәркемгә җитә җылың, әти белән парлы килеш, җырлагыз тормыш җырын. Иң изге теләкләр белән сезне яратучы, хөрмәт итүче, тормыш иптәше Дамир, балаларыгыз, кызларыгыз Гөлназ, Гүзәл, кияүләрегез Ирек, Азат, оныкларыгыз Алия, Яна, Энҗе, Ислам, Айзилә. Хөрмәтле Гөлшод Раул кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Кадерле кешеләрегез, тормыш иптәшегез һәм тормышыгызның якты йолдызы булып балкыган балаларыгыз, оныкларыгыз белән киләчәктә дә шулай гомерегезнең матур мизгилләрен тазалык белән, зур бәхетләр белән каршы алырга язсын. Җырлы моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз. Yaşiler yaşi, yerdemleşir, kuzlar tuğanlarlar, birleşir, parla güleşir, nerede birleşir, şancalatır, şanlı birleşir. Yaşiler yaşi, yerdemleşir, kuzlar tuğanlarlar, birleşir, parla güleşir, nerede birleşir, şancalatır, şanlı birleşir.
yaşarga Yaşiler yaşil yardımlaşıp Dostlar tuğanlarday birleşip Barla kurarşınlarday birleşip Şancalatır şatlık birleşip Barla kurarşınlarday birleşip Şancalatır şatlık birleşip Bugün Ozan sahnasında Beyram ansambli jigitleri hem kızları Tigiz durmuşның yeminlerin Tatып qalik demlerin Bilip qalik kadirlerin Ümiller izgillerin Yaşiler yaşil yardımlaşıp Dostlar tuğanlarday birleşip Barlar kurarşınlarday birleşip Şancalatır şatlık birleşip Yaşiler yaşil yardımlaşıp Dostlar tuğanlarday birleşip Barlar kurarşınlarday birleşip Şancalatır şatlık birleşip Yaşiler yaşil yardımlaşıp Dostlar tuğanlarday birleşip Barlar kurarşınlarday birleşip Şancalatır şatlık birleşip Şancalatır şatlık birleşip Şancalatır şatlık birleşip